Шығарылышыбызны ауыл хужалығына бағышланған ауыл сулышы сәхифәсе біле дәвам етәбіз. Биредә ауыл хезмәтчәннәре олар жетіштірген продукция ғымымен республикабызны азык төле белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хайырлы иртә, эфирда ауыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Ел сайын көтеп алынган бәйрәм Сабан туй бәйрәме күзне ачып йомганчы узада китә. Узган атнаны Казан шәһәрендә берничә мәйданчыкта милли бәйрәме безгерләде. Традицион рәвештә төрле өлкәләрдә алдынгылар сафында булучыларга шул исәптән авыл хезмәтчәннәренә рәхмәт хатлары һәм медальләр тапшырылды. Шулай ук быелгы Казан Сабан туена ат чабышлары да иям истәде. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы катнашында оештырылган ат чабышлары Казан ипподромында узды. Чарада республика рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Марат Җаббаров та катнаштылар. Тамашачылар биредә шулай ук һөнәрчеләр ярминкәсе белән хозурлана алды. Җайдаклар арасында 14 бүләк уйнатылды. Беренче тапкыр ат чабышларында БРИКС илләренең спорт уеннары бүләген атта йөрүче Артем Ивановка тапшырдылар. Татарстан игенчеләр кубогын Геннадий Большаков алды. Сабан туй 2024 кубогы иясе булып Наталья Челнокова танылды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы призына Далим Биджиев ия булды. Мирный бистәсендә уздырылган бәйрәм барышында Рөстәм Миңнеханов һәм башка кунаклар татар халкының гырыф-гадәтләрен, көнкүрешен һәм мәдәниятен чагылдырган күргәзмә белән танышып чыкты. Бәйрәм уңаеннан Нурлат районында татар гырыф-гадәтләренә буйсынган туй тантанасы уздырылды. Буа районы хуҗалыгында Рөстәм Миңнеханов билбау көрәше буенча турнирда җиңүчеләрне бүләкләде. Авыл хуҗалыгы техникасы күргәзмәсе мәйданчыгында Татарстанның агросәнәгать комплексы алдынгыларын бүләкләделәр. Тип мәйданда Сабан туй тарихыны һәм халыклар дуслыгы темасына багышланган театральләштерелгән пролог күрсәтелде. Пролог азагында БРИКС уеннарында катнашкан 89 илнең дә байраклары тамашачы тарафына тәкъдим ителде. Рөстәм Миңнеханов ил җитәкчелегенә Казанда шундый зур спорт чарасын үткәрү ышанычын Татарстанга икләгәннәр өчен рәхмәт белдерде. Хочу поблагодарить гостей, которые приехали на эти соревнования. Для нас это большая честь. Наш самый любимый праздник Сабан туй проходит совместно с играми БРИКС, даже завершение игр БРИКС. И, конечно же, такое событие, как проведение спортивных игр стран БРИКС, это огромное доверие руководства Российской Федерации. Министрлыкта Кытайның Шаньцзунь провинциясеннән БРИКС шәһәрләре ассоциациясе утырышында катнашкан аграриялар делегациясе белән очрашу узды. Киңәшмәдә министрлык исеменнән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Ленар Гарипов, тармак бүлекләре башлыклары катнашты. Ленар Гарипов Татарстанның агросәнәгать комплексы мөмкинлекләрен тәкъдим итте һәм кунакларны республикада 3, 4, 5 июльдә узачак Агро-Волга халыкара агросәнәгать күргәзмәсенә чакырып калды. Биектау районында элита дәүләт нәсел предприятиясе базасында сөт һәм ит терлекчелеге зоотехник селекционерларының 7-нче республика конкурсы узды. Узган ел йомгаклары буенча республиканың авыл хезмәтчәннәре тырышлыгы белән 2 миллион тонна сөт җитештерелгән. Бу 2022 ел белән чагыштырганда 152 мең тоннага күбрәк. Республикада сөт терлекләре үрчетү буенча 40 нәсел хуҗалыгы бар, аларда 60 мең нәселле сыер тотыла. 2023 елда бер сыердан савым 9308 килограмм тәшкил итте. Конкурста 44 иң яхшы белгеч катнашты, алар район ярышларында җиңгәннәр. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.